Малик абай Гарифулла Аксуныкі болып, Хажи Гарифулла бабай да Аксудан болған себепле алар электен үк бер-берсен белгәннәр. Аларның кызлары бик якын дуслар булганнар. Алар инде Малик абайларга Хажи Гарифулла бабай кайтып йөри иде, Казанда яшәгән чагында. Шуна безнең әниләр, әтиләр, әби бабайлар электән үк бик күптән үк Зөлфия апа Малик абайлар белән җырешәләр, бик якын күрешәләр иде. Шунда Хажи Гарифулла бабай белән безнең әти танышкан. Берничә очрашудан соңдыр инде әтине үзенең шәкерт итеп, дәвамчысы иттереп калырга өндәгән. Ул бик күп зикерләр укырга кирәк инде аның юлын дәвам итәр өчен. Әти бик башкара алмам дип тә бик курккан иде. Аннан соң Алланың кушуыдыр дип, ни дип, ул риза булды. Үлгәнчә инде шул ниләрне, зикерләрне алып барды. Бу зикерләр буенча көн сайын ул 100 истигъфар сүрәсе укырга тиеш иде. Аннан соң 100 салават шәриф, 100 фатиха, 150 аятел курси, 313 ихлас шәриф, 100 мәгъузәтән шуларны укып, дуга фатиха белән багышлый иде. Аның өстәвенә менә алар зикердәге кешеләр Дәләл Хәйрәт дигән китапны укыйлар. Монда көн сайын укый торган аерым дугалары бар, һәр көннекен. Шуларны да өстәвенә укый инде. Бу бик ниле китап инде, монда шушы укырга, эшкәрергә дигән дугалар да бар бугай. Бик ниле инде бу шушы зикердә булган кешеләрдә генә монда китап бар инде. Ул әйтә, менә шул бабай да әйтә, Хаҗи бабай да бу да шушы Дәләл Хәйрәт белән эш иткән кешеләр, шушы ниләрне укыган кешеләрнең иншалла дугалары кабул булыр, сулышлары шифа булыр дип әйтәләр. Шул кайсы көнне нәрсә укырга инде, монда менә аның залышкалары бар инде, монда күп. Белмим, менә монда шушы син әйтәсез, монда булар. Менә шул көннекен көнгә инде ул аны укып килә торган инде. Шулай итеп менә анда дүшәмбе берне ана шушы дугалар, шушыннан дугалар укып та әрәй инде ул эшкәрәй. Менә Хаҗи бабайдан да безнең әтидән дә бик күп халык шифа күрәләр инде, сихәт табалар, сәламәтлекне. Әле менә Гарифулла Хаҗи безнең әтидән дә куәтле инде ул. Хаҗи Гарифулла бабай ул уже сугыштан соң чырларда бер кем әле хаҗга бармаган заманнарда хаҗ кылган кеше булган. Шуңа Хаҗи бабай дип әйтәләр. Шуңа күрә без аны мин аны Хаҗи бабай, Хаҗи дигән сүзсез әйтә алмыйм. Бабай Хаҗи бабай дип инде, Гарифул исеме белән дә әйтмәйде, Хаҗи бабай гына дидер инде. Хаҗи бабай. Чөнки хаҗилар ул заманда ул бармак белән санарлык булгандар инде. Әле булганда Татарстанда ул тагын булганмы юкмы? Шу Хаҗи бабай инде. Ул бик күптән зикердә булган инде. Сугышка хәтлектә уже шундый дин юлында булып, шундый зикердә булган булса кирәк. Менә мисал өчен әти сөйләде, үзе сөйләмәде инде Хаҗи бабай. Сугыш башлаган теге безнеке ниләр отступать иткән заманда бер иптәше анарга немецлар җанына чыгып барбы җиңелербез дигән. Хаҗи бабай әйткән, ук сүзне сөйләмә дигән. Ибраил фәрештәм кемдер безнең җакта дигән кемдер. Без барбы җиңәбез, немецне куабыз дип әйтте ди. Менә шулай итеп, шул сүзләр аның ниткән диде, менә хаҗга барырга да шул илнең преданный кешесе дип инде, илнең саклык җан түгел, ни түгел теге бик ни дип инде надежный кеше дип аны шул хаҗга җибәргәннәр шул заманда. Хаҗи бабай эшкәреп тә шифа, сулышы да шифа бирә иде инде аның. Но өстәвенә ул менә кешенең авыруын таба алмаган, нинди авыру белән авырган белән тилмереп йөргән бәндәләргә авыруларны әйтеп бирә. Безнең яни 66 елда ничә мәртәбә приступ булып, бик каты скорыйлар чакыра иде, температурасы 40-ка җитә. Табибларга бик күп җирдә әллә инде диагнозлар куеп бетерделәр, шин авыруын таба алмадылар.
Хәзер бер шул жылны бер җәйгә чыккач, Хаҗи бабай кайткан иде. Яни инде әти менә карап кар әле бабай нәрсә икән бу аптыраган бит инде дигәч, ул кешене каршысына утыртып, яни менә шул каршысына утыртып, кешене каршысына утырта иде дә, күзен җимеп торып әйтә иде. Менә әнигә ул әйткән. Шул бармак баш хәтле бер нәрсәң бар, эшеңдә шуны алдырып ат та, иншалла терелерсең дип. Казанга барып аннарсын яхшы иттереп тикшеренгәч, әнинең аппендицит бу икәнен әйттеләр. Ул каядыр быер ягында арттан ишектер үз урында булмаган булса кирәк. Ул катлаулы операция диделәр, инде аннары Казанда ясарга кушканнар иде. Казанда ясатмалар, монда Буада Әләпов дигән хирург ясады. Безнең Буа больницасында. Шуннан Аллаһка шөкер, яни терелеп яшәде. Уже приступ та бетте, нитте дә исән сау яхшы яли ничәнче еллар, 80-нче елларны гына урый башлаганнар әле. Менә шул 80-нче елларда, яни безнең инде күптән җәрәк авыртай. Шул сул җагым авыртай, җәрәктер диде. Шул елларны кайткач, Хаҗи бабай анарга әйткән. Шул бу җагыңда синең терелә торган түгел, шуны белән китерсең инде дип. Шул сул җагы авырткан килеш, яни безнең дөньядан китте инде. Менә Камил хәзрәт, Гарифулла хәзрәт белән гел аралаша идем. Аралаша, Казанга, әти Казанга барса, аларга бармый калмый инде. Анда барып сөйләшеп, алар бергәләшеп, киңәшеп, дуслык итеп кайталар. Хаҗи бабай монда кайтса инде, безгә инде обязательно килә иде инде. Безгә дә килә иде, әти дә Малик абыйларга бара иде инде. Алар инде бик дуслар, бик ниләр иде инде. Бик Хаҗи бабай әтине бик хөрмәт итә иде инде. Аның кебек кеше юк диләр инде. Ул үзенең самый иң тәкъва, иң ышанычлы булдыклы шәкерте дип саный иде ахырсы инде. Әти инде без барбыз да, ул Хаҗи бабай дип инде бик аны хөрмәт итә иде инде. Ул безнең өчен инде шундый әүлия инде, просто кешенең дә кешесе дип санарга инде, искиткеч кеше кебек. Шуның өстенә менә Хаҗи бабай да, безнең әти дә алар дөньяда нитәләр. Менә бабай да менә шунда мәзәктә көлке дә сөйләп җибәрә иде ул Хаҗи бабай да. Безнең әти дә нитә менә әйтәм бит, спорт белән бик нитә инде, спортны ярата инде, спортсменнарны бик уважать итә. Әйтәм бит, әле теге заманнарда абый кичкенә чагында лыжа ясап биргән үзе. Теге заманда булмагач. Шуннан тотынып абый инде шул лыжадан җөрей башлап, спортсменгә әйләнеп тагын. Безгә дә инде нитә, аннарсын әле ул менә музыкага да иде. Абый менә безнең музыкаль мәктәпкә җөрде. Сеңлемдән мине музыкаль мәктәпкә җөрде. Миңа да нитә, мин үзем теләмәдем. Алар фанатиклар түгел. Дини булып кына, фанат кына булып түгел. Алар менә Бин бәрбез әйткән бит, дөньяны нинди тигез алып бара кушкан. Алар менә шулай бара, дөнья эчендә, ахират эчендә тырышалар. Икесендә. Монда буа кайткач Гарифулла хәзрәт бераз зияратка баралар инде. Зияратка баралар. Әле алар авылларга да баралар, бергәләшеп нигәдә. Менә бу нурлар алар нигә баралар? Безнең буа зияратында бит изгеләр бик күп диләр. Мин белгәннәр инде аның Абделнасир Димеллә бабай, Мөхәммәд Әмин улы, Нургали Димеллә бабай, Хәсән улы, Абделвахид Димеллә бабай, Абдрахман улы. Шулар өчесе мин беләм инде. Аннан соң үгез буа ягында Хаҗи кем бар әле, исемен оныттым инде. Касыймбек хәзрәт дип укый инде. Ул хаҗга барган кеше хаҗдан кайтучы вафат булып, шунда үгез буа зияратка күндермәгәннәр диләр. Шунда шул зиярат ягындамы, юлдан җирак түгел дип, аның кабере шунда, ул ягында Казан юлы өстендә булган ул. Хәзер Казан юлы башка җирдән үтә инде. Шунда алар анда баралар зиярат кылырга. Аннан Нурлатка баралар, Димеллә Фәхретдин бабай, Мустафа улы. Аның каберне анда, ансы ул тоже Нурлатның авыл халкы күңеле торган зиярат түгел, юлның бу ягында аерым зиярат ул. Анда шул тотып алган, анда шул
Aның жақындары да күңелген болғайны, Фәхретдин бабайның шул иске зиярат болған ақырында алса. Шунда алар баралар янда барып, шул нитеп, дуға кылып кайталар. Обязательно. Алар безгә әйтәләр, менә Хаҗи бабай да безнең әти тие бик нинди дә булса инде эшең зур эш өстендә торса, нәрсәгәдер берәр нигә ирешергә теләсәң, изгеләргә шул изге ниләргә дуга кылып укырга кирәк. Аларга дуга кылып, Алладан шул максатка ирешүне сорарга кирәк дип. Шуңа белән сәбәпле кабул була дип. Менә бер җылны әти Нарлат авылында пич ягарган безнең. Анда бик кызу булган. Безнең буада тирә-якта җаңгырлар жауды, Нарлатта җаңгыр жаумаган. Инде шул хәтле инде хайваннар да тилмәрә дип инде безгә әтигә инде халык инде ниткән инде менә нитеп. Димәллә бабай, Фәхретдин бабай безгә дугасын бирмәде дип әйттеләр ди. Шуңа күрә безгә җаңгыр жаумыйдыр дип. Хәзер әти инде пич чыгарып бетергәндә кайту эшли әти зияратка кердем инде ди. Шул Димәллә бабай зияратына ул кайтканда шунда шул чакта. Шунда кереп инде бик каты укып теләп әти ниткән. Буа кайтып киткән инде. Бу велосипед белән җөрәйди, велосипед белән. Ул вакытта машиналар юк. Хәзер әти кайтып күпмедер вакыт үтте, авылдан звонить иттеләр. Камил кайтып җитеп өлгердеме микән, юк микән дип әйтәләр ди. Эй матур җаңгыр жауды инде искиткеч дип әйтәләр ди. Шул хәтле каян болыт чыккандыр дип әйтәләр ди. Менә аяз көне шунда каян болыт килде, каян җаңгыр жауды. Күктә күкрәмәде, җил давылда булмады. Искиткеч шул хәтле әллә күпме җаңгыр жауды дип әйтәләр ди. Менә шундый ниләр күп булай. Анасын монда уже ниләрдә соң шушы динниккә әле безнең әтиләр әле хуҗалар монда теге райкомнар ниләр рөхсәт бирмәгән заманнарда да җаңгырлар җәйкәне булмаса, шушы ничәләр бабай нитеп инде җыелышып, берәр машинасы бар кеше белән сөйләшеп инде, алар акча биреп үзләре шушы Хаҗи бабайга да, Димәллә Фәхретдин бабайга ниләргә шушы изгеләргә зиярат кылып, бик каты җаңгыр теләп кайталар. Шуннан соң җаңгыр жава иде. Сез кичкенә чакта менә Гарифулла хәзрәтне ничек менә күрдегез, ничек күз алдыгыз? Индирәк ул. Менә сикемне шундый без аны прям шатланып каршы алып тора идек инде. Ул кайткач Хаҗи бабай дип инде. Менә шундый әйтәм бит, ул безгә маларга шундый нинди дә булса мәзәк әйтеп җибәрә торган иде ахырын. Менә үзенә тартып тора торган кешеләр инде алар. Менә просто алардан аерыларасы килми. Алар менә шундый инде дип. Ул Хаҗи бабайның карчыгы да Разыяпты да шундый сикемле әби иде. Бик каты. Менә аларны сөйләгәннәрне карап кына торасы килә, тыңлап кына торасы килә. Шул нитеп. Алар гел бергә хатыны белән кайталар. Бергә кайталар, ниткәнче үлгәнче бергә кайта. Аннан соң ул үлгәч инде Разыя апа үзе генә дә кайта иде инде. Ул бит инде Зөлфия апага ул үзәнисе шикелле Зөлфия апа бит инде ул янкәсез үскән булган яшьлек алып. Алар күршедә генә торганнар ахыр беренче елларны шул Аксуда бакча башыннан гына җыри идек диде ул Зөлфия апа. Шулай дип әбин хәтерли булыр инде. Алар бик якын күрешкәннәр инде алар. Ул аны үз кызы шикелле күргән Разыя апа. Бик нитеп. Шулайдыр Хаҗи бабай да. Алар менә алар әйтәм бит, дин әһелләр булса да алар зураймаган. Шундый мөгъҗизалар диярлек шул хәтле нитеп хәлләрен кисә дә. Алар берсе дә бәддуга да кылмаган беркемгә дә. Каргамаган итмәгән. Алар безнең диндә бит каргарга кушмыйлар. Адәмне туры юлга индәргә генә кирәк.